Bismillah. Elhamdülillah. Vessalatu vesselam. Ala Rasulillah. Ahlak derslerini devam etemiz. Uzgan dersimizde biz sizin bilen ahlakның nigizi 4 hadiske yata dedik. Şolay bit. 4 hadisni bilsen, мәгънәләренә төшенсәң, һәм шушы 4 хадисне үзеңнең тормышыңа сеңдергә тырышсаң, әхлаклы булырга өмитең бар. Шулай бит? Өмитең бар. Әгәр дә шушы 4 хадиснең берсе генә тормышка ашмый икән, димәк, әхлакка да ирешеп булмый. Шуңа күрә без сезнең белән 4 хадис китердек. Беренчесе телне саклау турында. Кай бер кеше, мәсәлән, үзен кешеләр белән бик матур тотырган мөмкин. Матур итеп күрешә, матур итеп елмая, әйтик, олы кеше килсә анда, белмим, урын бирә, кемдер сөйләшкәндә бүлдермәй, кысылмый, бик үзен әдәпле нәрсә, әхлаклы тота. Шулай бит? Ләкин шул ук кеше каядыр тегендә кемнеңдер гайбәтен сөйли. Шулаймы? Монда шундый ялчан, монда шундый тәртипле, монда кемнеңдер артыннан гайбәтен сөйли. Кемнедер кимсетә теле белән, кемнәндер көлә, ягъни үзенең теленә хуҗа була алмый. Бу кешене без әхлаклы дип әйтә алабызмы? Юк. Шуңа күрә беренчесе телне саклау. Икенчесе үзеңә кагылмаган нәрсәгә кысылмау дидек. Шулай бит? Сиңа кагылмый икән, кирмә. Сиңа кагылмый икән, кызыксынма аның белән. Сиңа ул әйберне белү, аны уку, анда төпшенү, тыкшыну файда бирмей икән дөньяңа һәм ахиретеңә. Аллаһка сине Аллаһыга якын әйтмей икән, калдыран. Бу икенчесе булды. Шулай бит, хадисне укып тормыйм. Вакытны күп ала. Өченчесе нәрсә? Нәфис югалансы дүртенчесе. Нәфисеңнең яман хисләрен тыю. Ягъни еш кына нәфис нишли хискә бирелә. Һәм ул нәфиснең хисләре хәерле түгел. Шуларның берсе нәрсә? Мисал, нәрсә, нинди мисал нигезендә без аны әйттек? Ашу. Шулаймы? Ашуга бирелү. Кай вакыт кешенең кемдер ниндидер тормышта ниндидер халат, обстановка, обстоятельства дип әйтәбез. Әгәр дә аның нәфисенә тисә, кеше нишли ашуга бирелә. Кешедә кан басымы күтәрелә, кешенең эчендә җыела башлый, һәм ул кайдыр чыгарга тиеш. Шулай бит инде. Кайдыр чыгарга тиеш инде. Шуңа күрә нәрсә, хәтта һәм инде еш кына аның кешенең ул теленә чыга. Теленә чыга. Шуңа күрә ашуга бирелеп, 3 тапкыр сорады Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям. Миңа насихат бир әле, ашуланма. Миңа насихат бир әле, ашуыңны тый. Миңа насихат бир әле, ла тагдаб, ла тагдаб, ла тагдаб диде. Бу бик мөһим мәсьәлә. Шуңа күрә нәфиснең менә шушы чыгып киткән хисләрен тыярга өйрәнү бу әхлакның 3нче нигезе. Һәм 4нчесе йөрәк паклыгы, йөрәкнең чисталыгы. Монда инде йөрәкнең чисталыгына килә нәрсә кешеләргә карата ачу тотмау, менә бу человека ненавистничество дип әйтелә инде ул менә шушы кешеләргә көнләшеп карау һәм башка. Һәм аның нигезе үзенә теләгәнне кардәшенә теләмичә берегез дә хакыйкый мөмин булмас дигән хадис ята. Шулай бит? Менә шушы 4 хадис кем ул хадисләрне тирәнрәк төшеп өйрәнергә тели, 40 хадистә баралар барысы да. Имам Ан-Нававиның 40 хадисендә бу 4 хадис тә бар. Шуңа күрә аларны алып укый аласыз. Киттек алга таба. Тамамлыйбыз. Без шушы әхлак гыйлеменә кирешне бүген тамамлыйбыз иншалла. Һәм соңгы безнең абзац кала. Ул да булса ничек итеп үзеңнең, без бит инде сезнең белән әйттек, әхлакка ирешү өчен зур иҗтихад кирәк. Шулай бит? Хәтта аңа хәтлек әле без
язган идек, сезнең белән үткән идек, нәрсә дип, ризык эзләгән кебек дидек. Шулай бит? Ризык эзләгән кебек әхлакны эзләргә кирәк. Ягъни алма пеш авызыма төш дип, ризык көтеп бай яшәп булмый. Шуңа күрә әйткәннәр, ялкаулык хәерчелекнең бер туган энесе дигәннәр. Яки абыйсы. Кеше ялкау кеше ул инде нишли хәерче булырга аңа ихтимал зуррак. Менә шуның кебек әхлак үзеннән үзе килми. Әхлак ул яңгыр булып искә яумый. Шуңа күрә әхлакны алырга кирәк иҗтихад, ягъни тырышлык аша. 5 юл әхлакны кәсеп итүнең 5 ысулы. Беренчесе, иң беренче, мөселман кешесе тормышында нинди генә эшкә алынса да, ул гыйбадәт буламы, ул кемгәдер карата мөнәсәбәт, мугамәләт буламы, нинди генә гамәл булмасын, иң беренче нәрсәдән башларга тиеш мөселман? Ул үзенең ниятен төзәтергә тиеш. Иннамал а'малу бинният. Имам Аль-Бухари үзенең бөек сахих китабын зыяга гына бу хадистән башламады. Шуңа күрә Имам Аль-Бухари ул үзе эчендә аны вагаз итеп кулланды. Чөнки ничә ел ул шушы сахих өстендә эшләгән, шулай бит инде. Хәтта шушы сахих китабына ул кайсыдыр хадисне кертер алдыннан, аны 100 кат тикшергәннән соң, ул бит һәрбер хадиснең иснәден, пәйгамбәребездән башлап аңа кадәр нинди юллар, кемнәр аша биографияларын тикшергәннән соң, булды бу сахих, моны кертәм дигәннән соң да, ул әле 2 рикъат намаз укыган, истихара кылган, аннары соң гына керткән. Менә шуңа күрә ният, иң беренче урында ният. Мөселман кешесе үзенең әхлагын төзәткәндә, әхлагын төзәтүгә алынганда ниятен төзәтергә тиеш. Ниятен төзәтергә тиеш һәм ният ул шундай әйбер, бүгенге көндә без мөселманнар нияткә җиңел карыйбыз. Һәм ниятне җиңел дип уйлыйбыз. Мәсәлән, безнең каршыбызда ниндидер эш тора. Ниндидер эш тора, һәм шушы эш, ярар, булай гына аңлатам, безнең каршыбызда ниндидер эш тора. Бу эшне безгә һәр башкарып чыгара кирәк. Мәсәлән, белмим, нинди эш бар? Бер хәерле эш. Мәсәлән, кемгәдер ярдәм итәргә кирәк. Эш монда тора. Бу эш алдыннан нәрсә килә? Ният килә. Менә безнең өчен кайсысы авыр? Ниятме бу эшне башкарып чыгуы? Кемдер монда ният дип утыра. Алдамагыз мине. Без вообще ният турында уйламыйбыз күп вакытта. Һәм шушы эшне планлаштырганда без ниятне проблемалар рәтенә кертәбезме? Юк, кертмибез. Давайте честно. То есть без хәзер бу эшне башкарып чыгыр өчен, мәсәлән, безгә шуның хәтле акча кирәк. Бу эшне башкарып чыгыр өчен акча кирәк. Безгә шуның хәтле кешеләр белән күрешергә кирәк. Безгә шушы эшләрне башкарырга кирәк. 1, 2, 3, 4. Без бу эшне планлаштырабыз. Ничек моны җиңәргә, ничек максатка ирешергә. Булды. Монда ният тора. Кайсы авыр? Безнең өчен монсы авыр. Монсы җиңел. Ният җиңел. Илаһи ният кылдым, булды. Ләкин ни өчендер сахабалар өчен, табигыйннар өчен эшенә күрә нияте авыррак булган. Алар нияттә авырлыкны күбрәк күргәннәр бу гамәлгә карый. Сәбәп нәрсәдә? Алар ниятнең әһәмиятен аңлаганнар. Без аңлап бетермибез. Алар безгә карый ниятнең кыйммәтен, әһәмиятен күбрәк аңлаганнар, шуңа күрә аларга ният авыррак булган. Һәм менә монда да бу мәсьәләдә дә ниятеңне төзәтү, ниятеңне баклау, чистарту ул җиңел эш түгел. Шуңа күрә иң беренче ниятеңне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип мин
ниндидер дөньяви максат белән дә түгел, ниндидер дөньяви мәслихәт белән дә түгел, именно ниятеңне Аллаһ ризалыгы өчен төзәтергә кирәк. Һәм Суфиян әс-Саури дигән безнең зур галимебез булган, шушы изге сәләфләр арасыннан ул әйткән: "Ма алаҗту шай'ан ашадда алейя мин нияти" дигән. Мин давалаган, минем төзәткән нәрсәләремнең минем өчен иң авыры ниятем булды дигән. Ягъни алар бит инде үзләрен төзәтү өстендә эшләгәннәр. Шулай бит гыйбадәтләрен төзәткәннәр, намазлары өстендә эшләгәннәр, алар үзләренең әхлаклары өстендә эшләгәннәр, үзләрен тотышлары, ачуларын тыйганнар. Алар да бит инде кеше булган. Ләкин аларның бөтен нәрсә контрольдә булган. Алар аны төзәтү, давалау өстендә эшләгәннәр. Менә шуңа күрә ма алаҗту шай'ан, ягъни мин из того, что я лечил, даваладым, ягъни авырулар дип күргәннәр бит. Әхлаксызлык ул авыру. Шулай бит инде. Ялкаулык ул авыру, тәкәбберлек ул авыру, мәсәлән. Менә шуңа күрә мин төзәткән, мин давалаган әйберләр арасыннан минем өчен иң авыры ниятем булды ди. Иннаха тaqallabu alayya ди. Чөнки ул гел миңа каршы чыкты ди. Гел миңа каршы чыкты ди ниятем ди. Бу нәрсә дигән сүз? Каршы чыкты, ягъни Аллаһ ризалыгы дигән әйбер гел үзең дә сизми каласың, кай вакыт ниндидер башка әйбер керә. Хәтта мәсәлән Коръән укып утырганда кемдер килеп соклана икән, шарт ниятең үзгәрде дә куйды. Шуның өчен матурлый башлыйсың, кашларыңны җыера башлыйсың. Нәрсә? Безнең остаз әле 90-нчы елларны кызык итеп сөйләде. Берәү баскан намазга ди, тәһәҗҗүдкә 40-гына Коръән укый ди, бер мәлне артта ишек ачылды ди. Кемдер кирде дип, бу ди матур итеп укый ди, матур итеп, узак итеп укыды ди, рәкъәгатен ди, кыямын узак торды, рукук, сәҗдәләргә төште, сәлам бирсә псие кергән икән дип, шулай, ягъни ул бит инде хәтта кеше кирсә дә, син Аллаһ белән сөйләшәсең. Нинди кеше сиңа кирәкми? Шуңа күрә псиның кыйммәте юк бит инде, шуның кебек кешенең дә кыйммәте булырга тиеш түгел, Аллаһ белән эшләгән эштә. Мәсәлән, кай вакыт изгелек эшлисең, кешеләр сине сүгә. Нәрсә эшләргә ха? Ташларгамы изгелекне? Юк инде. Юк, шуңа күрә ихласлык иң беренче. Һәм Аллаһ Тәгалә ихлас эшләрдә бәрәкәт бирә. Әгәр дә сез ниндидер эшегездә Аллаһның ярдәмен күрмәсәгез, тырышып та, эшләп тә, Аллаһның тауфигын күрмәсәгез, карагыз үзегезнең ниятегезгә. Бәлки ниятегезне төзәтергә кирәктер. Бәлки ниятегез өстендә эшләргә кирәктер. Шуңа күрә ул хәтта күп галимнәрнең үз әйтик ысуллары, методикалары булды. Хәтта кайбер остазлар, монда остазлар дигән сүз Кабан арты мәчетенең остазлары түгел, безнең сахабалар, табигыйннар, Абу Ханифалар заманындагы зур галимнәр турында сүз бара. Хәтта кайбер галимнәр дәрестә шулай туктап, бераз гына тишину ловили. Мәсәлән, сөйли дә, менә шулай туктап тора. Анасын тора да, нәрсәдер югалып ала. Аннарысын тагын сөйли башлый. Шуннан бер шәкертте сораган, нигә шулай туктыйсың дигәч, ул әйтә, мин ди сезгә сөйлим ди, бирелеп ди, сез миңа ди бирелеп тыңлагач, ниятем үзгәрер дип куркам да ди, туктап ниятемне төзәтәм ди. Сезгә ярыйм дип түгел, сез мине зурласын, сез мине мактасын дип түгел. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә миннән разый булсын, Аллаһның сүзен сезгә Аллаһ ризалыгы өчен җиткерәм дип, шуңа күрә туктап, хәтта ниятен дөрес итергән булган дип инде. Беренчесе булды. Икенчесе бик зур тырышлык кирәк, әхлаклы буласың килсә, бик зур тырышлык кирәк нәрсәгә? Әдәп, әхлак фәнен өйрәнергә. Кеше әдәпле, әхлаклы була алмый, ниндидер, әйтик, сәләт белән генә. Мәсәлән, сәләтле кешеләр бар бит инде. Шуны кебек сәләт белән генә әдәпле, аны каян беләсең? Менә хәзер бу әдәпме бу? Бу әллә әдәп түгелме?
Мәсәлән, дөньяның миллионлаган түгел, мин урысча әйткәндә, я уверен, что миллиарды людей бүген сул кул белән ашыйлар. Ул әхлаксызлык. Моны әхлаксызлык икәнен белер өчен безне мәктәптә канун нигезендә өйрәттеләр. Держи ложку правой рукой, а хлеб левой рукой. Шулай бит инде. Ул әдәп дип кирде. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям арагыздан берегез ашый икән, эчә икән, уң кулы белән генә ашасын, уң кулы белән генә эчсен диде. Хәтта сулагай кешегә дә өйрәнергә була. Халакны уң кул белән тотырга. Без бит әйтмибез, шу кешеңне тотма сул кулың белән. Без әйтмибез, мышкыңны тотма сул кулың белән. Biz әйтмибез, рульны ярамый сул кул белән тотырга, уң кул белән генә тотырга кирәк. Инструментны, анда перфоратормы, дрельнеме ярамый, пычакны ярамый сул кул белән тотырга, уң кул юк тотсын, ручканы да тотсын. Ләкин ашаны пәйгамбәрбез әйткән уң кул белән ашагыз дигән. Шайтан сул кул белән ашый ди. Моны белер өчен, моны бу әхлакны үтәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моны белергә кирәк. Шуңа күрә мөселман кешесе ул әхлак гыйлемен өйрәнергә тиеш. Шуңа күрә мәдрәсәләрдә әхлак укытылырга тиеш. Шуңа күрә әхлак китаплары басылырга тиеш. Нәшр ителергә тиеш. Әхлак турында вагазлар, насихатлар сөйләнергә тиеш. Һәм бар шундый кайбер егетләре булгач, аның кызлары да бардыр инде. Мин кызлар дөньясын бик белеп бетермим, ләкин егетләребез арасында бар шундый кызу егетләр, нәрсә? Главный таухид, главный единобожие җәннәткә керер өчен, әхлак ул не түгел. Это не так важно все. Это все не так важно. Шуңа күрә бу бик зур хата һәм бик зур адашу. Бу адашу. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямнан иң күп кешеләрне җәннәткә нәрсә кертә дигәч, тақвалык һәм күркәм холык диде. Просто таухид ул башка уровеньдә. Мин таухид әһле дип кенә намаз укымасаң җәннәткә керәсең. Намаз ул гыйбадәт. Иманнан кала беренче урында намаз, ураза, мәсәлән, закат ияләре. Әбу Бәкр сугыш игълан итте. Закат бирмәүчеләргә. Димәк, закат бирмәүче бәлки бер Аллаһка гына гыйбадәт кылса да ул дошман булды, чөнки закатын бирмәде. Мәсәлән. Шуңа күрә әхлак мәсьәләсе, аның турында яңадан кайтмыйбыз хадисләргә. Ул бик зур мәсьәлә, аның кыйммәте зур, гыйлемдә дәген әхлак гыйлемен өйрәнмәсәң, әхлаклы булып булмый. Бу икенчесе. Өченчесе нәрсә? Шушы өйрәнгән, белгән әхлак гыйлемнәрен, әхлак кагыйдәләрен нишләргә кирәк? Тормышыңа ашырырга кирәк. Бу өченчесе. Һәм әлбәттә, менә монда үз нәфесең белән җихад кылу, бу инде бик әһәмиятле, бик зур мәсьәлә булып тора. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның хәтта шундый сүзе бар: "Мен җаһада нафсаху фи таатиллаһ", кем Аллаһы Тәгаләгә итагать кылу, ягъни Аллаһыга буйсыну юлында үз нәфесе белән җихад кылды ди. Ягъни получается җихад самим собой була. Шулаймы? Үзең белән җихад кылу. Бу иң авыр, иң мәшәкатьле җихадларның берсе, үзең белән җихад кылу. Менә син аңладың, шушы урында шушылай булу әхлак. Булды җихад кыл. Син аңладың, уң кул белән ашарга кирәк, сул кул белән түгел. Булды җихад кыл. Гадәтеңне битер. Кемдер гадәте булган сул кул белән. Өйрәт үзеңне. Бу иң җиңел әле. Шулаймы? Мәсәлән, бик каты гайбәт сөйлисең килә. Җихад кыл. Туктат үзеңне, нәфесеңне тый, сөйләмә диген. Кемдер шаяртканда гадәтләнгән алдарга туктат үзеңне. Җәннәттән йорт диде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям, кем шаяртса да ялганнан саклана диде. Җихад кыл үзеңне, битер ул гадәтеңне. Кемдер ачуга бирелә.
Кішкене генә ышкына да китә. Әйткәч, нигә син шундый дигән? А вот я такой. А вот я такой. А мне плевать, что ты такой. Шариғатта язылмаган, а ул менә шундый ачулы инде дип. Тый ачуыңны. Шулаймы? Утырма, вот я такой дип. Ул уйлы яны ни дип? Горурлык билгесе дип уйлый. Сәбәп горурланырга дип. Кайбер кеше әйтәсең, ник син постоянно кызып китәсең? Ну я вот такой уж. А ты не будь таким. Анда язылмаган әхлак китабында некоторым можно быть и таким дип. Шулаймы? Битте. Миңа плевать синең ул нең. Битер ул гадәтеңне. Ул синең кимчелегең. Ул бит инде ни дигән кебек, мәсәлән, карал син нигә гелешеп йөрисең? Исерек. А вот я такой уж. Без айталар, о, ну ладно, ты такой уж, молодец. Пьяный все время. Без алай айталмыйбыз. Ул кимчелек битер, ишмә. Ташла улай береңне. Жихад кыл. Акыр, кышкыр. Башыңны сәҗдәгә ыр, йыла, Раббым, мин биткән, мин шундый загыйф дигән. Булдыра алмыйм шу шайтан суын ташларга, бир миңа көч дигән. Аллаһ Тәала бирер иншалла. Нәрсә сахабалар эчмәгәнмени? Нәрсә сахабалар заманында булмаганмыни? Әле бер көнне интервью алдылар, аракы турында сорау бирделәр. Мен нишәргәсең, ничек аларны җиңәргә? Пәйгамбәр җиңгән. Мен арга мисал китердем. Алкоголь, гарәп сүзе. Кухуль, аль-кухуль. Аль битен анда, аль-тагриф. Шулай бит? Кухуль. Аль-кухуль. Шәраб диләр татарда, вино. Гарәп сүзе, эчә торган әйбер. Аракы гарәп сүзе, арак. Пот. Арак. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям ничә ел көрәште шулай бер белән. Хатта хатыны әйтте, әгәр дә ике генә әйберне тыйган булсаң килгәч тә исламга беркем дә килми ди. Нәрсәләр алар? Аракы һәм зина. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям үзен пәйгамбәр булып килгәч тә ике генә әйберне тыйган булса, җәмәгать ишмибез, беркем дә исламны кабул итмәс. Чөнки кеше күп иште. Все зина ярамый дип әйтсә, беркем дә исламга килмәс иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям хатын. Шуңа күрә Üçüncüsü jihad. Şulaymı? Dördüncüsü. Əgər də sen özün ədəb, əxlaq fənin öyrəndin ikən, күпмедер гыйлемең булды икән, һәм шуны тормышка ашырырга тырышып яшисең икән, сен нишләргә тиеш? Башкаларны да әдәпкә, әхлакка өндәргә тиеш. Ягъни башкаларны да дәгъват кыл, чакыр әдәпле, әхлаклы булырга. Гомумән исламда ниндидер байлык таптың икән, байлык дигән сүз хадис белдең, аят белдең, ниндидер әхлак мәсьәләсендә ниндидер зур кагыйда өйрәндең, аны кычагыңа яшереп, качып үзең генә аның белән яшәргә ярамый. Бүлешергә кирәк, шулаймы? Теге кичкенә бала пряникны яшереп юрган астында ашап яткан кебек, ярамый пряник ашап ятырга юрган астында. Үзең өйрәнгәнсең икән шушы әхлакны, ирет гаиләңә, ирет балаңа әйт, бу әдәплелек кагыйдәсе түгел бу дигән. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, берегез дә ашаганда, ичкәндә ризыкка суга өрмәсен дигән. Шулай бит? Әгәр дә балаңны күрәсең икән, әйт, балам, ул хәерле түгел дигән. Көтеп тор дигән. Әйдә суынганың көтеп тор, белмим, булгат, сукуш шәеңә, белмим, ләкин ирет бу дигән әдәплелек нормасы түгел исламда. Пәйгамбәр әйтте бит, шулай бит. Менә шуңа күрә дүртенчесе нәрсә? Кешеләрне дәгъват кыл, кешеләргә аңлат, кешеләрне өйрәт. Шушы кешеләргә өйрәт исламда булган шушы бөек гыйлемне. Бу бөек гыйлем. Бу кешеләргә бик зур файда бирә торган гыйлем. Карагыз, сезнең сәбәпле, субханалла, кемдер үзенең әдәбен төзәтсә, сезнең дәгъватыгыз, сезнең өндәвегез сәбәпле кемдер үзенең әхлагын төзәтсә,
Subhanallah, жир өстендә без күпме яхшылык булыр иде, шулаймы? Әгәр дә әдәпле кешеләр артса, әхлаклы кешеләр артса, һәм мөселман өйрәтми, кем өйрәтсен кешеләрне әхлакка? Мөселман өйрәтмичә, кем өйрәтсен кешеләрне әдәпкә? Шул ук чисталык, пөхтәлек булсынмы, алар битендә бөтен исламда бар, әлхәмдүлилләх. Һәм монда Фуссилат сүрәсенең 33-нче аятында куярга була: "Ва ман ахсану кавлан мимман да'a ила Аллаһи ва амила салихан ва кала иннани минал муслимин." Ягъни кем ди Аллаһы Тәгаләгә өндәп ди башкаларны, изге гамәл кылып, мин мөселман дип әйткән кешенең дә сүзеннән хәерле сүз бармы ди. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләх, без сезнең белән бүген бер яктан исламнан шактый ярагайган, ислам әдәбен, әхлагын югалткан халык белән яшәсәк тә, үзебез дә шуннан чыксак та, бер яктан ул тегесе дә белми әхлакны, бусы да әдәпне белми, икенче яктан ул безгә форсат, шулаймы? Мөмкинлек, возможность аларны өйрәтергә, әҗер савап алырга. Әлхәмдүлилләх. Һәм соңгысы, 5-нчесе. Менә шушы без әйткән, искә алган 4 ысулны да алып барырга, эшләргә, башкарырга Аллаһтан ярдәм сорап. Аллаһтан ярдәм сорап. Чөнки Аллаһның безгә ярдәме килмәсә, Аллаһы Тәгаләнең безгә тәүфигы булмаса, без бер кашанда бер изгелеккә дә ирешә алмаячакбыз, бер яманлыктан да арына алмаячакбыз. Аллаһның тәүфигы булмаса, бер кашанда бер изгелеккә ирешә алмыйбыз, бер явызлыктан котыла алмаячакбыз. Менә бу атала тәүфик дип. Менә кичкенә вакытта әниләргә совет тәрбиясе күбрәк кергәндер инде, белмим, әниләргә әни рәхмәт яусын дип әйткәч, ашаганнан соң алар гадәттә сәламәт бул дип әйтәләр иде, әбиләр тәүфиклы бул дип әйтәләр иде. Тәүфигың күп булсын дип әйтәләр иде. Шулай бит. Дөресен әйткәндә, аны күп әбиләр үзләре дә аңламаган. Тәүфик сүзен. Ләкин тәүфик ваффака юваффику ул гарәп сүзе. Менә Аллаһ Тәгалә кешене алып бара, җитәкләп. Алып бара иманга. Күңеленә иман сала. Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленә намазны сала. Аны намазлыкка алып килә. Аңа намаз укыттыра. Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленә юмартлык бирә. Аңа мал-мөлкәт бирә, тырышлык бирә шушы мөлкәтне алырга. Тәүфик. Бу тәүфик дип атала. Аллаһ Тәгалә шушы булган малын, туктале, мин бит моның белән бүлешергә тиеш. Мин закатымны бирергә тиеш. Туктале, мин бит садака бирергә тиеш дигән Аллаһ кешенең күңеленә нәрсә? Тәүфик сала. Тәүфик сала. Шуңа күрә кеше бирә. Шуңа күрә кеше намазын укый. Шуңа күрә кеше харамга кирми. Менә булар бөтенесе нәрсә? Тәүфик. Менә машинаның, белмим, ничек әйтергә инде, двигателе бар бит. Двигатель әйләнгәндә машина бара. Шулаймы? Двигатель туктый, машина бара алмый. Шуның кебек кеше иман юлында, кеше изгелек кыла, кеше намаз укый, садака бирә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ аңа тәүфик бирә. Бер секунд, бер мизгел, ниндидер сәбәп белән Аллаһ гадел, ул беркемне дә кимсетмей, золымлык кылмый. Ниндидер сәбәп, ниндидер нәрсәдер аркасында Аллаһ безгә тәүфигын ала икән, без артка китәбез. Без артка китәбез. Без үзлектән иманлы да, без үзлектән намазлы да, без үзлектән садакалы да була алмыйбыз. Без үзлектән гынахтан, о, минем намусым бар, нәрсәләндә оятым бар,
Мен порядочный, мен фәләнішный, мен тігәнішный, бір нәрсе дәшей алмайсың. Тауфиқ болмаса. Шуңа күрә Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуға қылды. Нәрсе деді? Я Раббым, күз ашып йомган вакытка да безне нәфисләребез кулына калдырма диде. Не оставляй нас на наши нәфси, даже на мгновение ока диде. Күз ашып йомганчы Аллаһ Тәгалә, менә давай үзең барып каралы дисә, битте. Бара алмыйсың. Шуңа күрә менә синең гыйлем юлында булуың, синең Коръанны өйрәнүең, синең гыйлем белән гамәл кылуың, синең шушы гыйлемгә тартылуың, синең ниндидер изгелекләр, бөтенесе тауфиқ. Шуңа күрә Аллаһтан тауфиқ сорарга кирәк. Аллаһтан ярдәм сорарга кирәк. Һәм булар бөтенесе дә Пәйгамбәребезнең бер сүзенә кергән. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә дигән? Бу бик көчле хадис. Ихрис. Бер сахабасына насихат биргәндә, нәрсә диде? Үзенең якын сахабасына, мәшһүр сахабага. Ихрис аля ма янфаука вастаин биллахи ва ла та'җаз диде. Ихрис аля ма янфаук. Нәрсә дигән сүз? Сиңа файда китерә торган әйберләргә омтыл диде. Стремись к тому, что принесет тебе пользу диде. Сиңа файда китергән нәрсәләргә хирыс бул, ягъни омтыл диде. Вастагин билла. Аллаһтан ярдәм сора диде. Ва ла та'җаз. Һәм гаҗиз булма диде. Стремись к тому, что принесет тебе пользу. Проси помощи у Аллаха и не будь немощным диде. Немощным, беспомощным булма диде. Гаҗиз дигән сүз, ул ягъни булдыксыз инде, бер нәрсә булдыра алмый торган. Жүнсез түгел, булдыклы кешеләрдә жүнсезләр бар. Жүнсез башкарак әйбер, жүнсез диләр, начар эшләсә, шулаймы? Гаҗиз ул булдыксыз. Менә гарәпләр инде, гарәпләрдә бик каты картайган, калак тотып ашый да алмаган, имушында үти алмаган әби бабайларга гаҗүз диләр. Гаҗүз, ягъни все дряхлый. Старик, дряхлая старушка. Менә шуның кебек гаҗизлек, ул беспомощность, шундый бер ниндидер булдыксызлык ул, бер нәрсә булдыра алмый торган әйбер. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям булдыксыз булма диде. Не будь немощным диде. Бу муслим риваятында. Бу бик көчле хадис. Мөселман кешесе үзенә файда китергән әйберләргә омтылырга тиеш. Шуңа күрә ул гыйлем алырга тиеш. Нигә мәсәлән укырга кирәк мөселманга? Мәсәлән шул ук мәктәптә. Нигә кешегә мәсәлән әгәр дә аның сәләте бар икән укырга, әгәр дә аның мәсәлән саннарны, ниләрне, математиканы ярата икән, нигә аңа булырга кирәк экономист, математик? Чөнки ул аңа киләчәктә файда бирәчәк. Шулаймы? Ул аның кәсебе булачак. Шуңа күрә Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Сиңа файда китергән әйберләргә омтыл диде. Ниндидер кәсеп өйрәнә, кемдер машина ремонтларга өйрәнә, кемдер ашарга пешерергә өйрәнә, кемдер тегәргә өйрәнә. Ягъни ул аңа файда китерә торган әйберләргә омтылу. Пәйгамбер әйтте: "Стремись к тому, что принесет тебе пользу". Ләкин Аллаһтан ярдәм сора диде. Шулай бит. Шуңа күрә менә шушы 5 нәрсә, 5 безнең юл бар күркәм холыкка ирешүдә. Киттек алга таба. Бүген без башлыйбыз тема. Шушы әхлак мәсьәләсендә безнең ул чөнки темалап барачак инде. Димәк, кайтабыз беренче хадискә. Иң күп кешеләрне җәннәткә нәрсә кертә диде? Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям тақвалык һәм күркәм холык диде. Шулаймы? Кайтабыз шушы хадискә. Иң беренче тақвалык. Бу кем белән арабызны төзәтү? Аллаһ белән. Это правильное, это выстраивание правильных отношений с Создателем. Шулай бит тақвалык. Аллаһның әмерләрен үтә, тыйганнарыннан тыел. Ансыз Аллаһ белән синең яхшы мөнәсәбәтең булмаячак. Раббым, мин сине шул хәтле яратам, ләкин мин барыбер урлашам. Синең булачакмы Аллаһ белән мөнәсәбәтең? Аллаһны күпме генә яратсаң да, ул сине яратмаячак. Чөнки син аның харамына керәсең. Шулаймы? Ләкин я Раббым, мин шул хәтле синнән куркам, сине яратам, ләкин мин харам ашыйм барыбер. Синең Аллаһ белән мөнәсәбәт, яки намазларны калдырам. Аллаһ белән синең мөгамәләң төзек булмаячак. Чөнки син аның әмерләрен үтәмисең, тыйганнарны тыймыйсың. Әхлак, күркәм холык, ул кемнәр белән араңны төзәтү дидек?
кешеләр белән, хәтта кешеләр белән генә түгел, хайваннар белән, кошлар белән, табигать белән. Мәсәлән, берәү шундый әдәпле, шундый күркәм, бөтен җирдә агач сындырып йөри. Бу әхлаклымы? Бу хәерле кешеме? Юк, хәерле түгел. Чөнки ул табигатькә зыян китерә. Мәсәлән, анда урман буенда ашый да, бөтен шүбен, бөтен пычрагын, бөтен неен шунда калдырып китә, мәсәлән, яки су буйларында. Менә шуңа күрә әхлак ул әлбәттә кешеләр белән түгел. Ярар, киттек. Әлбәттә кешеләр белән, кешеләр әһәмияттәрәк хайваннарга карый. Шулаймы? Кешеләр беренче урында. Хайваннар түгел, кошлар түгел, табигать түгел. Табигать әгәр дә кешегә зыян китерә икән, ул табигать белән көрәшергә кирәк. Шулаймы? Кошлар кешеләргә зыян китерә икән, ул кошлар белән көрәшергә кирәк. Хайван кешеләргә зыян китерә икән, ул хайванны үтерергә кирәк. Мәсәлән, әгәр дә Алла сакласын бер эт килеп ташланган икән кешегә, яки ыргыла икән балага, туктата алмасаң, әйтә алмасаң, бәреп үтерәсең. Чөнки син кешене сакларга тиеш. Бер хайванның да гомере нәрсә? Кеше гомере белән итә алмый. Шуңа күрә беренче урында кешеләр. Демәк, әхлакта әлбәттә беренче чиратта кешеләрне куя. Ә кешеләр бөтенесе бер тигезме? Юк. Аллаһ каршында, шариғат кануннары каршында кайдар тигез. Ләкин кайдар тигез түгел. Шулай бит. Һәм син әхлаклы булырга дип әхлак юлына баскан кеше үзеңнең кешеләр белән булган мөнәсәбәтеңне төзәткәндә син беренче чиратта кемнәрдән башларга тиеш? Иң беренче чиратта әти-әниләр дип килә. Шуңа күрә әхлакның иң уртасында, әхлакның, әдәпнең иң булган өстендә, өске катында иң беренче урында тора әти-әни. Әти-әни. Шуңа күрә әти-әнигә игелек дип әйтик. Беренче тема безнең. Чөнки бу чыннан да урысча әйткәндә во главе всего. Һәм кеше, мәсәлән, җәмгыятьтә, в обществе, каядыр кафеда, ресторанда, каядыр үзенең эш урыны, офиста, шундый әдәпле, шундый әхлаклы, әти-әнисенең мәсәлән хузурында. Хузуры дигән сүз инде присутствие. Ул хузур дигән әйберне әйдә кертик әле, нигә? Телебезгә кертик. Мәсәлән, шулар хузурында ди. Аллаһ хузурында ди. Ягъни Аллаһ янына китте дип кайта. Шулай бит инде. Шуның кебек әти-әни хузурында, мәсәлән, әти-әни янында хадир присутствует дигән сүз. Хадир, хузур шуннан алынган. Шуңа күрә әти-әни янында, хузурында, әгәр дә ул үзен әдәпле, әхлаклы тотмый икән, әлбәттә инде ул әхлаклы булып санала алмый. Шулай бит. Ләкин мәсәлән, песиен кочаклап йөри, песиенә шундый мәрхәмәтле, мәсәлән, әти-әнисенә карата мәрхәмәтсез. Ул бит инде это не есть әхлак, шулай бит инде. Шуңа күрә ислам әхлагы беренче урында куя әти-әнине һәм алай гына да түгел, Аллаһу Тәгалә Коръәннең берничә аятында, берничә аятта, бер генә түгел, Аллаһ Тәгалә үз хакы белән бер дәрәҗәгә әти-әни хакын куя. Коръәндә берничә аятта Аллаһ Тәгалә үз хакы белән бер дәрәҗәгә әти-әни хакын куя. Шуларның беренчесе Әл-Исра сүрәсе 23-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва қада раббука". Менә Раббың аятларны бәлки язмаскадыр. Сез аларны кайткач укый да аласыз, кайткач та күчереп яза аласыз. Шулай бит инде, вакыт әрәм итмәскә. Аллаһ Тәгалә "Ва қада раббук", менә Раббың хөкем кылды ди. Ягъни решил вынес свое решение твой Господь. Раббың хөкем кылды ди, иң беренче нәрсәгә алла та'буду илля ия. Аллаһтан башка бер кемгә дә гыйбадат кылмагыз. Чөнки гыйбадәткә лаек кем генә? Аллаһ Тәгалә генә. Диннең нигезе таухид. Диннең нигезе Аллаһка бер Аллаһка гыйбадат кылу. Һәм диде, һәм
Ва бил валидейни ихсана, һәм ата-анаға игелек кылыгыз диде. Аллаһтан башка бер затка да гыйбадат кылмагыз, һәм һәм дигән сүз менә монда ва бер дәрәҗәдә дигәнне аңлата. Нәрсә диде? Ата-анаға игелек кылыгыз диде. Исра сүрәсе 23-нче аят. Менә бу аятта Аллаһ үз хакы белән, гыйбадатта булган үз хакы белән әти-әни хакын бергә куйды, игелек кылуны. Бер дәрәҗә, бер кыйммәткә әйтик тиңләде. Икенчесе Әл-Ан'ам 151. Әл-Ан'ам сүрәсе 151, бу тирлек булай диме, скот. Кул, әйтти кешеләргә, таалау, килегез, килегез. Атлу ма харрама раббукум алейкум. Мин сезгә Раббыгыз харам кылган нәрсәләрне укыйм, җиткерәм хәзер. Аллаһның аятын укыйм сезгә. Аллаһ нәрсәләрне харам кылды? Алла тушрику бихи шай'a. Аңа бер кемне дә тиңләмәгез. Никого не предавайте к нему в сотоварищи. Бер кемне дә аңа тиңләмәгез. Бер дәрәҗәгә Аллаһ белән бер кемне дә куймагыз. Ва бил валидейни ихсана, һәм әти-әнигә игелек кылыгыз. Карагыз. Таухид, Аллаһка гына гыйбадат кылу, әти-әнигә игелек кылу. Монда дагы бергә килә. Шулаймы? Әл-Ан'ам 151. Алга таба. Ниса 36. Ниса сүрәсе, Хатыннар сүрәсе 36-нчы аят. Аллаһ Таала әйтте: "Ва'будуллаха ва ла тушрику бихи шай'a." Аллаһы Тәгаләгә гыйбадат кылыгыз һәм аңа бер кемне дә тиңләмәгез. Бу Аллаһның хакы булды. Ва бил валидейни ихсана, һәм әти-әнигә игелек кылыгыз. Икесе дә килә. Валидейни в двойственном числе килә. Икелек сан гарәп телендә бар, беләбез, шулай бит. Татар телендә, рус телендә юк ул, ләкин гарәп телендә икелек саны бар. Валидейни два родителя дип тәрҗемә ителә инде. Әти-әни. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Аллаһка гына гыйбадат кылыгыз, аңа һич кемне дә тиңләмәгез, ягъни ширк кылмагыз, һәм әти-әнигә изгелек кылыгыз диде. Ниса 36. Киттек алга таба. Ничә аят булды? 3, 4-нчесе. 4 җитә. Луқман 14. Луқман сүрәсе 14-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Анишкурли вали валидейка." Рәхмәтле бул миңа һәм әти-әнигә. Будь благодарным мне и своим родителям. Бергә. Миңа һәм әти-әнигә рәхмәтле бул. Илайял масир. Һәм миңа кайтачаксыз диде. Ко мне вы вернетесь и будете отвечать за это, диде. Как вы благодарили меня и ваших своих родителей, диде. Без сезнең белән китердек 4 аят. Ләкин Коръәндә бу мәгънәне бирүче аятлар, башка аятлар да күп. Әмма без мисал итеп кенә 4 аятны китердек. Бу аятларда да безгә аңлашыла. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә үз хакы белән бергә әти-әни хакын куйды. Димәк, моннан без нәрсә аңлыйбыз? Әти-әнинең хакын үтәмәгән кемнең хакын үти алмый? Аллаһның хакын да үтәмәй. Аның турында хадислар булачак. Алга таба. Имам Аль-Бухари, беләбез, аның иң мәшһүр китабы Сахих. Шулаймы? Сахих, ягъни сахих булган хадислар җыентыгы, достоверный. Ләкин Имам Бухариның китап хезмәтләре ул гына түгел. Һәм аның тагын бер мәшһүр китапларының берсе кем белә? Имам Аль-Бухариның Адабул Муфрат. Адабул Муфрат дигән Имам Аль-Бухариның бик яхшы китабы бар. Адабул Муфрат. Ул гарәп, ул рус телендә бар. Адабул Муфрат, адаб. Ягъни кешенең әдәбе нинди булырга тиеш? Шушыңа багышланган аның китабы бар. Ул китапта гел хадислар гына. Һәм Имам
Аль-Бухари үзенең Сахих китабын, хадислар жиынтыгын төрле абзасларга, төрле подтемаларга бүлгән кебек, һәрбер теманың үз исеме булган кебек, һәрбер абзасның хадисларның Адабул Муфрадтагын ул темаларга бүлгән. Менә мәсәлән, тема һәм шушы темага 3 хадис. Алга таба тема 3 хадис. Менә кем русчасын алсагыз, безнең бу китабыбызда бик күп гыйлемне алган шушы Адабул Муфрадтан. Чөнки анда кешенең әдәбе, әхлагы белән бәйле булган хадислар җыелган алар бөтенесе. Ул бик файдалы китап. Бик файдалы китап. Димәк, менә шушы Имам Аль-Бухариның Адабул Муфрадын ачсаң, ул анда әти әнигә изгелек кылуны бик күп яктан ачып биргән. Ул язмаган әти әнигә изгелек кенә дип. Юк. Ул аны бик күп темалар аша, шулар астына бик күп хадислар генә түгел, ул анда менә шушы сахабаларның, табигиннарның әйтеп калдырган сүзләрен җыйган. Һәм ул аны кая куйган? Китапның ахырынамы, уртасынамы, әллә башынамы? Башына куйган. Шуңа күрә әдәп, этикет дип язгач, мөселманның этикет каким должен быть, его нрав, иң беренче ул башлаган әти-әнидән. Һәм менә бу нәрсәне аңлата? Ул әйткән, кем дигән Аллаһның, ягъни әйтерсең ләйин, как будто ул аны алай дип әйтмәсә дә, ләкин без бу китапны ачкач күрәбез, ислам диненең әдәбен, әхлагын укыган кеше дигән, ул белсен дигән. Синең әхлагыңа, синең әдәбеңә беренче чиратта кем лаек? Кто в первую очередь достоин твоего благонравия, из всех людей? Это твои родители, синең әти-әниң. Менә ни өчен ул аны башына куйган? Сахихны ният белән башлаган, әдәп китабын башлаган әти-әнинең бу яктан, аларга авыр сүз әйтмәү, аларга яхшы сүз әйтү, аларга итагать кылу. Даже если они не правы, шундый тема бар анда, безнең ул булачак. Алар хаксыз булса да, аларга итагать кылу. Даже если они не правы, син аларга барыбер итагать кылырга тиеш. Менә бу әйберләрне төрле яктан ул ачып салган. Ни өчен? Чөнки беренче чиратта әхлак, әдәп булырга тиеш. Кемгә юнәлергә? Әти-әнигә. Әти-әнигә юнәлергә тиеш. Чөнки алар синең иң якын кешеләрең, һәм әдәптә, әхлакта беренче чиратта алар синең әдәбеңә, әхлагыңа лаек булган кешеләр. Һәм әлбәттә мөселман кешесе ул Аллаһның бүтән бәндәләре белән дә әхлакны төзергә тиеш. Мәсәлән, даже аерым тема булачак безнең кафирләр белән әдәп. Мәсәлән, ул кафир, ул бәлки хәтта исламга үзенең дошманлыгын күрсәтә, ләкин ул сиңа корал белән чыкмый икән. Ул сиңа иңнән куып чык. Аллаһ Тәгалә әйтте бит, әгәр дә сезне алар өйләрегездән чыгармасалар, сезгә явызлык кылмасалар, алар белән яхшы мөгамәләдә булыгыз диде. Шулай бит? Аят бар. Менә шуның кебек мөселман Аллаһның бүтән бәндәләре белән дә, бүтән кешеләре белән дә мөгамәлә төзергә тиеш, әхлаклы, ләкин әти-әни беренче урында. Әти-әни беренче урында. Ярар, безнең 1-5 минут бар әле, шулай бит? 1-5 минут бар. Әйдәгез башлыйбыз. Беренче хадис. Без бит хадисләргә нигезләнәчәкбез дидек. Шулай бит? Беренче хадис. Бу хадисны безгә Абдулла ибн Мас'уд радиллаһу анху тапшырган. Нәрсә дип әйтә? Сәэлтун наби. Бер вакыт мин ди сөекле пәйгамбәребезгә сорау бирдем ди. Абдулла ибн Мас'уд дигән сахаби сорау биргән. Айюл амали ахаббу илаллаһи азза ва джалла. Аллаһы Тәгалә иң яраткан гамәл кайсы дип сорадым ди. Иң яраткан, Аллаһ кайсы эшне иң ныгы ярата дип сорадым ди. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез нәрсә дип җавап бирде? Ас-салату аля вақтиха. Вакытында укылган намаз диде. Вакытында укылган намаз диде. Шуңа күрә намаз вакыты кирдеме? Приоритет. Нәрсә генә эшләсәң дә намаз вакыты кирде, все, беренче урында намаз. Шулаймы? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә иң яраткан кайсы гамәл дигәч, беренче урында
Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem айтты, вакытында оқылған намаз дейді. Qultu thumma ay. Аннарысың мен, аннарысың нинди гамәл деп сұрадым дейді. Намаздан соң нинди гамәл дегәч, Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem thumma birrul walidayn деп айтты дейді. Аннарысың әти-әнигә игілік қылу деп айтты дейді. Намаздан соң әти-әнигә игілік қылу деп айтты дейді. Qultu thumma ay. Аннарысың нинди гамәл деп сұрадым дейді. Әти-әнигә игілік қылғаннан соң. Ол миңа thummal jihadu fi sabilillah деп айтты дейді. Соңыннан аннарысың әти-әнигә игілік қылғаннан соң Аллах yolunda jihad қылу деп айтты дейді. Аллах yolunda jihad қылу деп айтты дейді. Һәм Абдулла ибн Масғуд айтайынды, менә шушы сүзләрне ул миңа әйтте ди. Әгәр дә мин үстәгән булсам ди, сорауымны ул да миңа үстәгән булыр иде ди. Ягъни аннарысың нинди гамәл дип әйткән булсам, әле ул дәвам иткән булыр иде ди. Бу хадис Имам Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Бу хадис безгә нәрсәне күрсәтә? Әлбәттә, бу безгә күрсәтә сахабалар, алар гыйлемгә омтылдылар, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килеп бик күп сораулар бирә иделәр. Һәм менә монда без күрәбез, Абдулла ибн Масғуд Аллаһы Тәгалә каршында иң Аллаһ яраткан эшне белергә теләде. Шулаймы? Ни өчен? Ул эшне эшләр өчен. Шулай бит? Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм беренче урында намаз дигәннән соң да китеп бардымы? Китмәде. Аннарысың нәрсә диде? Шулай бит? Намаздан соң намаз гына укымыйбыз бит. Намаздан соң нәрсә иң хәерле? Әти-әнигә игелек кылу диде. Аннарысың нинди гамәл дип, шулай иттереп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорады. Ни өчен? Шушы гамәлләрне кылып, Аллаһның мәхәббәтен алыр өчен. Чөнки без Аллаһ иң яраткан гамәлләрдә булсак, Аллаһ та безне яратачак. Шулаймы? Әгәр дә без Аллаһ яраткан эшләрне эшләсәк, Аллаһ безне яратачак. Менә шушы Аллаһның мәхәббәтенә ирешү өчен алар нәрсә дип, алар Пәйгамбәребезгә килеп сорыйлар иде. Нинди гамәлләрне кылыйк дип, әйе. Һәм менә монда хәтта шундый Аллаһның мәхәббәтенә ирешү дигәндә шундый дуга бар. Шундый дуга бар. Моны ничек керә, онытмыйчы язмаша биргә инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шундый дуга кыла торган булган: "Ва ас'алука хуббака ва хубба ман юхиббука ва хубба амалин юқаррибуни иля хуббика." Ягъни ва ас'алука хуббак, я Аллаһ, без синең яратуыңны сорыйбыз. Ягъни синең мәхәббәтеңне, мы просим твоей любви. Ва хубба ман юхиббука, и просим любви тех, кто любит тебя. Мөселманнарның мәхәббәтен сорыйбыз. Ягъни безне мөселманнар яратса, хәерле бу. Мәсәлән, мөселман кеше әйтә аламы? Мин Аллаһ яратсын, сез яратмасагыз да була. Юк. Син әдәпле, әхлаклы булсаң, сине мөселманнар да яратырга тиеш. Шулай бит инде. Шуңа күрә, я Аллаһ, синең мәхәббәтеңне сорыйбыз, һәм сине яратучыларның мәхәббәтен сорыйбыз. Ва хубба амалин юқаррибуни иля хуббик, һәм синең мәхәббәтеңә якынайта торган гамәлләргә булган мәхәббәтне сорыйбыз. Сиңа булган мәхәббәтне сорыйбыз. О Аллаһ, мы просим любви, чтобы ты дал нам возможность любить тебя, любить тех, любить, ва хубба ман юхиббук, сине яратучылар, то есть любовь тех, кто любит тебя, һәм просим у тебя любви к тем делам, которые приблизят нас к твоей любви. Синең мәхәббәтеңә якынайтыр. Бу хадис Имам Ахмад Тирмизи риваятларында килә, сахих хадис булып тора. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләh, сахабалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килеп шулай сорый торган булганнар. Пәйгамбәребездән без Аллаһ иң яраткан гамәлләр турында менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шулай әйткән һәм нәрсә дигән? Әти-әни хакы белән намазны беренче урыннарга куйды. Шулай бит? Намаз диде, аннан соң әти-әни хакы диде, аннан соң җихадны куйды. Шулаймы? Хәтта җихадка китүдәген калды әти-әнидән соң. Шулаймы? Әти-әнидән соң менә шушы җихад турында әле безнең тагын хадислар була. Иншалла, ансы инде киләсе дәрескә булыр, Аллаһ насип итсә. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.